Әйтәләр менә изге дип, изге, изге кеше. Соңгы вакытларда да, авырганда да, ничектер, инде аның белән элемтә тотып, каядыр аягы җылыдарак йөрсен дип, идәннәре салкын дип әйтте, эштән әйтәм, кисәтеп булса да җибәрим әле, җылынып йөрсен. Аны дәреслекләргә кертеп, матур иттереп аның туган көннәрен уздырып, хәзер инде аның рөхсәте кирәкми, без үзебез нәрсәгә сәләтле, шуны эшләргә тиеш. Әсгать Гайдарның исемен мәктәпләргә анда тагын нинди формаларын табып, ул безнең мәңгелек героебызга әйләнергә тиеш. Безнең өчен бүгенге көн бик авыр көн дип саныйм. Гайдар хатынның Апас халкы исеменнән сезнең кайгыгызны уртаклашабыз. Асхат Галимзянович особое внимание уделял детям, которые в силу разных обстоятельств остались без поддержки родителей. Он помогал этим учреждениям и являлся членом Всероссийского общества и Всероссийского фонда помощи детям-сиротам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Илаһи ният кылды Аллаһы Тәгаләгә сәнә өчен. Шулай итеп бүләк итте миңа квартира. Ну, дуслар менә. Рус телендә. Другие нации, вот, я были узбеки, я с ними подружилась, они меня уважали. Вообще меня люди уважали. Нәрсә һәрвакыт очрашкан вакытта сорый иде ул. Рузалия, сиңа нәрсә белән ярдәм итәргә кирәк? Нинди мохтаҗлыгың бар? Мин бервакытта анадан зур әйбер сорамадым. Мин сорамадым. Ярдәм сорамадым. Рәхмәт, Асат абый. Бөтенесе бар дия идем. Мин аның һәр тапкан акчасы, тиеннәре ничек үзенең көче белән тапканын белә идем. Ул менә аның якты истәлеге.